Хәерле көн. Әле күптән түгел генә Казан һәм төрле татар авыллары урамнарында без җиңел күн аяк киеме, читек, кәвеш, башмак кигән әби апаларны еш очрата идек. Кызганычка каршы, андый аяк киемнәрен без бүген бары тик сувенир кибетләр киштәләрендә генә күрәбез. Төрле төстәге күн кисәкләреннән аяк киеме тегү кәсепчелеге тамырларын без борынгы тарихыбызда күрәбез. Мин Искәндәр Гыйләҗев сезне Татарстан халыкларының традицияләре белән таныштыру сәяхәтенә чакырам. Күннең нәфис эшкәртү традициясе, шул исәптән читек тегү, Идел буе болгарлары мәдәниятенә барып тоташа. Моңа рус елъязмалары һәм эшкәртелгән күннең бүгенгәчә сакланган исемнәре шаһит. Фарсларда һәм Урта Азия халыкларында ул Булгари, Алтайлылар һәм Калмакларда Булгайры, Венгрларда Багария дип атала. Каюлы көн йомшак сафьян, бераз катрак юфт күненнән әзерләнә. Кайвакыт Салават күперенең барлык төсләренә, ешрак яшел, зәңгәр, кызыл, көрән, сары һәм аның төсмерләренә буялган шигырин күне кулланыла. Без Арчада, бердә Казан арты тарих-этнография музеенда күн эшләнмәләре ядкәрләренең иң бай җыелмасы саклана. Әйдәгез, шуның белән танышыйк. Татарстанда, бәлки Россиядә шушы күн буенча һәм инде татар каюлы күне буенча бердән-бер шушы юнәлештә эшләтергән музей. Бу экспонатларны күргәч, 10-нчы йөз рус елъязмалары искә төшә. Бәлки хәтерлисеңдер, князь Владимир болгарларга каршы бер яу оештыргач, анда искә алына болгар сугышчылары әсирлеккә төшкән болгар сугышчылары барсы да күн аяк киемендә дип әйтелә улайым. Демәк, алар инде менә шушы кәсепчелекнең 10-нчы йөз ахырында булганлыгын исбатлыйлар рус елъязмалар. Читек, күн аяк киеме ул нигездә теге беренче чиратта элеты аяк киеме булган, чөнки ул беренчедән зәвыклылык, затлылык һәм менә монда без сезнең белән басып торабыз диван экспозициясендә. Урта гасырлардагы мәгълүм булганча инде ул диван ул чордагы дәүләт учреждениесе, социаль институт бидәйме. Менә шундагы экспонатлар арасында да инде күннән эшләнгән байтак әйберләрне күрергә мөмкин. Ул инде дивар бизәлешендә, шулай ук монда күрергә мөмкин садаклар, уксаулары, элеккеге хәрби кораллар, күн аяк киеме, хәрбиләр аяк киеме булган, чөнки менә яуда кигәндә ул беренче җиңел дә, ул җайлы да һәм инде иң әһәмиятлесе ул чыдам, ул узакка чыдаган. Су үткәрми, чыдам, җайлы. 18-нче гасыр ахырларына кадәр Шигүле читек тегү белән башлыча авыл җирләрендә, үй шартларында шөгыльләнгәннәр. 1840 елларда Казанда вак һөнәрчелек остаханәләре белән беррәттән өйдә эшләүчеләрнең яллы хезмәтеннән файдаланучы ире мануфактуралар, сәүдәгәрләр Абдуллин һәм Файзуллиннар барлыкка килә. Бер нәрсәгә игътибар итәм һәм искә төшерәм. Заманда бит мин 18-нче йөз тарихы белән шөгыльләнгән тарихчы әйме. Һәм шунда мин игътибар итәм бер нәрсәгә. Безнең 18-нче йөздә беренче татар мануфактуралар барлыкка килгәндә, аларның күбесе безнең Казан арты авылларында барлыкка киләләр. Һәм аларның иң уңышлылары ул күн эшләнмәләре башкарган, күн эшләнмәләре ясаган мануфактуралар. Ул мануфактураларда җитештерелгән бик йомшак күн, аны юфт дип атаганнар. Һәм ул күн бик күп зур күләмнәрдә төрле төбәкләргә экспортка җибәрелгән. Бигрәк тә Урта Азияда аны бик яратып сатып алганнар. Һәм бу безнең татарларда мануфактура сәнәгатенең барлыкка килүен белдерә. Иң борынгы читек менә шушы. Бу кайсы гасырга карый инде? Моны инде галимнәр әйтәләр 19-нчы гасыр ди. Безнең читек, күн аяк киемнәре турында сөйләгәндә зәвык белән эшләнгән диләр, йомшак диләр әйеме. Безнең татар халкы ул күнне ярата. Һәм менә иң борынгыдан хәтта теге Булгар дәүләте чорнан ук инде анда булган бит инде безнең халкыбызда булган күн эшкәртү сәнәгате булган. Каюлы күн кәсепчелеге бизәкле аяк киемнәре тегүдән тыш, каюлы күн һәм шигү техникасында укалап бизәлгән хатын-кыз калфаклары һәм ират түбәтәйләре җитештерү формасында да үсеш ала. Нәрсәгә игътибар итәбез? Бу эшләнмәләрнең барсында да диярлек төрки халыкларга гомумән хас булган үсемлек чәчәк орнаменты кулланыла. Монда орнаменты гына түгел, иң кызыгы, иң әһәмиятлесе аның шигү технологиясе. Менә инде Казан җие дип әйтәләр. Анда җип кулланыла, аның икесе җибе һәм инде берсе безнең бизәү өчен файдаланылган. Һәм менә шушы технология фақат дөньяда татарларда гына сакланып калган
һәм бу эшне бернинди дә машина алыштыра алмый. Фәкать менә бу эшне инде кул белән генә башкарып була. Тагын бер кызыгай бер менә шушы кичкенә генә җыйны эшләр өчен кирәк минут ярым вакыт. Бик озак эшләнә торган эш бу. Менә шуңа күрә дә инде элекке вакытта авыл кешеләрен шушы эшкә күпләп җәлеп итә торган булганнар. Һәм менә аны эшләгәндә тагын балавыздан файдаланганнар. Ни өчен балавызны файдаланганнар? Чөнки бу чиккән вакытта җипкә чуалмасын өчен кирәк. Инде иң әһәмиятлесе менә бит инде монда безнең җый булгач, анда бит инде су үткәрү куркынычы бар. Менә балавыз белән чиккән вакытта эшкәртелгән булса, менә бу ике арага инде берничек тә су үтеп керә алмый. Менә хәзергә кадәр инде 1000 ел дәвамында менә шушы эш үзгәрмичә, бернинди үзгәрешсез хәзергә кадәр саклана. Шунсын да әйтик, Татарстан Республикасында каюлы, күн һәм милли аяк киеме җитештерү традицияләрен саклау һәм дәвам иттерү игътибардан читтә түгел. Студентлар татар гамәли бизәлеш сәнгатенең каюлы күн төре белән Казан мәдәният һәм сәнгать университетында, Казан сәнгать училищесында таныша. Қолдан кайып бизәү техникасын үзләштерә алалар. Казан арты музеенда да моңа игътибар зур. Бүгенгә менә шулар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.